Хәерле кич исәмесез. Яңа гасыр каналында өр-яңа тапшыру. Ул безнең республика, безнең гамәл дип атала. Бу тапшыру моңарча 3 ел дәвамында бары тик рус телендә эфирга чыкты. Без тамашачыларыбыз сорау буенча һәм республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булуын исәптә тотып, аның татарча чыгарылышын башлыйбыз. Программаның исеме буенча социаль челтәрләрдә сораштыру узды. Редакторлар, журналистлар, җәмәгать эшлекләреннән күп кенә тәкъдимнәр килде. Һәм безнең республика, безнең гамәл күңелгә ятышлы исем дип шушы вариантка тукталдык. Тапшыруны мин, Рамил Тухватуллин, алып барачакмын. Бүген без тарихи хәтер турында сөйләшәчәкбез. Безнең ил бөек җиңүнең 76 еллыгын каршыларга әзерләнә. Еллар узган саен Бөек Ватан сугышында җиңүнең әһәмияте арта бара. Шул ук вакытта чын тарихны бозып күрсәтү чираклылары да аз түгел. Безнең алда торган иң мөһим бурыч Ватан сугышында халкыбыз күрсәткән батырлыкны дөрес итеп яшь буыннарга җиткерү. Бүгенге программада сүз илебезнең үткән тормышында булган тарихи сәяси вакыйгалар, яшьләребездә ватанпәрвәрлек тәрбияләү, ватаныбызның бөтенлеген һәм иминлеген саклау, тарихи хәтерне киләчәк буыннарга тапшыру турында барачак. Бүгенге студияның спикерлары: Гөлнара Закария кызы Габдрахманова, Татарстанның архив эше буенча дәүләт комитеты раисе, Бердәм Россиянең тарихи хәтер проекты буенча төбәк координаторы. Хәерле кич. Хәерле кич. Римма Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия сәяси партиясенең Татарстан төбәге бүлеге секретаре урынбасары, Татарстан Дәүләт Советы депутаты. Римма Атласны хәерле кич. Исәнмесез. Видеолемтә аша кушылучы Марат Мансур улы Бариев, Россия Дәүләт Думасы депутаты, Дәүләт Думасының физик тәрбия, спорт һәм яшьләр эшләре буенча комитет әгъзасы. Исәнмесез, Марат Мансурович. Безнең студияда экспертлар: Минзалия Захари кызы Закирова, Татарстанның мәгариф һәм фән министры урынбасары. Хәерле кич. Хәерле кич. Дамир Данил улы Натфуллин, Татарстанның мәдәният министры урынбасары. Исәнмесез. Гүзәл Рәмзил кызы Сагитова, Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары. Хәерле кич. Хәерле кич. Динар Раил улы Бариев, Бердәм Россия партияның төбәк бүлеге сәяси советы президиум әгъзасы, Бердәм Россиянең Яшь гвардия иҗтимагый оешмасының Татарстан бүлеге җитәкчесе. Саумысыз. Шулай ук безнең студияда тарихи хәтер проекты кысаларына оештырылган төрле бәйге конкурс җиңүчеләре, чакырылган кунаклар. Барыгызга да хәерле кичләр. Римма Атласовна, сер түгел, төрле чорларда Бөек Ватан сугышында Советлар Союзының зур җиңүенә, патриотизмга карата төрле фикерләр булды. Хәтта тискәре фикерләр. Менә 90нчы еллар белән чагыштырганда бүгенге көндә нинди аерма бар? Кешеләрдә гомумән үз аң арттымы? Чынлап та бик үзгәрде 90нчы еллар белән чагыштырсак ситуация. Мин ул елларны Комсомольск Татария молодежь Татарстаны газетасының баш мөхәррире булып эшлидем. Һәм пропаганда, чит илдән пропаганда бик көчле иде. Безнең халкыбызның җиңүенең кыйммәтен төшерү буенча, бөтенләй юкка чыгару буенча шундый көчле пропаганда алып барыла иде. Хәтта инде нигә кирәк булды безгә бу җиңү дигән сүзләр дә яңгырый иде. Җиңү парадлары юкка чыккан иде, гамәлдән чыгарылган иде. Районнарда, шәһәрләрдә митинглар, менә хәзер уздырыла торган митинглар юк иде. Үзе менә ул патриотизм сүзе үзе дә инде юкка чыгып бара иде. Менә хәтерлим, минем кабинетка бер олы яшьтәге ветеран килеп керде. Һәм ул нәрсә булды безнең илебезгә? Без бит илебез өчен, ватаныбыз өчен кан кыйдык, җан бирдек, шундый буын без. Ә мин бүгенге көндә 9 май көнне урамга медальләрне тагып чыга да алмыйм, куркам дип. Җылады, менә күз яшьләре белән җылады. Ул бит инде солдат, явыз душманны җиңгән солдат. Чынлап та ул елларны менә бакыйлыкка күчкән ветераннар миңа калса безгә бик рәнҗеп киттеләр. Гитлерның планнарында безнең бүгенге көнебез бөтенләй күзалланмаган. Ул төрки һәм славян халыкларына, түбән раса кешеләренә кебек караган һәм аларга тарихта инде киләчәктә урын бөтенләй булмаган. Менә без барыбыз да сугыштан соң туган балалар, менә без булырга бөтенләй Гитлер планнарында без бөтенләй булмаганбыз. Менә ни өчен мин шушынардан, шушы фикерләрдән башлап җибәрдем сүземне. Чөнки менә бит ул уйлап карыйк әле, бик тиз вакыт эчендә, менә бер кешенең генә үзаңы түгел бит ул. Ул җәмгыятьнең, күп миллионлы халыкның
аңа менә шулай астын өскә күтәрелеп аттылар аны. Менә шушы турда уйларга кирәк. Бу да безнең тарихи хәтеребез. Моны да онтырга ярамый. Һәм моны булдырмас өчен киләчәктә менә бик күп эшләр башкарыла бүгенге көндә. Илебездә һәм республикабызда һәм Бердәм Россия тарафыннан күп кенә проектлар оештырылган. Менә бу турыда бүген сөйләшәсебез килә инде безнең, сөйлисебез килә. Рәхмәт, Рима Атласовна. Чынлап та ул кеше аңы белән манипуляцияләү, кирәкмәгән яки дөрес булмаган фактларны мисалга китереп, безнең яшьләребезнең башларын бутау, әлбәттә, ул 90-нчы елларда да әле дә ул дәвам итә, шуңа күрә безгә һәр вакытта да сак булырга кирәк. Гөлнара Закариевна, сез Бердәм Россия партиясенең тарихи хәтер проекты буенча Татарстандагы төбәк координаторы. Әлбәттә, ул проект күп кырлы һәм менә шул проект нигезендә нинди эшләр башкарыла һәм нинди эшләр планлаштырыла киләчәккә? Безнең ул проект 2017 елда бик матур иттереп Татарстанда эшләп китте. Һәм инде ул 3 ел дәверендә бик күп, бик матур эшләр, акциялар башкарылды. Иң беренчесен минем әйтәсем килә, без мобиль бригадалар аша Bütün һәрбер безнең тыл ветераннары буламы, сугыш ветераннары буламы, аларга безнең волонтерларыбызны йөкләдек. Ул волонтерлар алар янына барып, аларның bütün проблемаларын, bütün кирәкле әйберләрен белешеп, аларга булышып торалар әле дә бу көндә. Һәм инде алар белән элемтә безнең бик нык, һәм алар безнең ветераннарыбыз, бөтенесе дә аларга бик зур рәхмәтле, чөнки кайбер вакытта кешегә сөйләшү дә бик рәхәт була бит. Инде аның белән килеп сөйләшсәләр, кешеләр аның өчен, олы кешеләр аның өчен бик зур рәхмәтле. Икенче проектларыбыз бик күп. Икенче безнең бик матур проект килеп чыкты былтыр. 2020 елда, чөнки 75 еллык булды безнең былтыр бүтәнегездә белгәнчә. Һәм телдән сөйләгән вакыйга, шул ук волонтерларыбыз аша, шул ук безнең архив эше буенча белгечләребез белән берлектә балалар, мәктәп балалар белән берлектә чыктык. Һәрбер ветераныбыз янына аларның бүтән сөйлисе килгән үзләренең тәҗрибәселәре турында, аларның нәрсә күргәннәре турында, чөнки ул балаларга бик кирәк. Кайбер балалар бит инде бүген көндә аңламыйлар. Нинди ул кичкенә генә ипи кисәге булган. Ничек алар аны бүлгәннәр көне буена, ничә көнгә. Балаларыбыз шул аларның бүтән сөйләгәннәрен яздырып барып, безнең архивка тапшырдылар, һәм инде алар мәңгелеккә калырлардыр дип уйлыйм. Безнең бик матур Татарстан мирасы исемле проектыбыз, яшь гвардиячыларыбыз безгә ул идеяны бүләк иттеләр, үзләре башладылар. Безнең Казан шәһәрендә һәрбер булган сквермы, безнең ниндидер матур биналар, остановкаларда, алар менә Татарстан, Казан турында, сугыш вакытында булган чаралар турында бик матур безнең документлар аша ясадылар, белгеч стендларын, һәм без ул аларның эшләгәннәрен бөтен Татарстанга таратып, хәзер инде безнең бөтен муниципаль районда андый бик матур стендларыбыз бар. Балалар, кешеләр күрсеннәр һәм ничек иттереп сугыш вакытында алар анда кешеләр анда катнашканнар. Һәм инде тагын бер проект турында әйтмичә китә алмыйм, ул безнең җиңү диктанты. Җиңү диктанты 2019 елда безнең башланып китте. Анда бөтен безнең Россия тарихи диктант ул безнең инде анда былтыр 75 еллыкка багышлап үзе безнең Росархивның җитәкчесе Андрей Николаевич Артизов, профессор, историк, бик зур белгеч, ул да килеп катнашты. Һәм инде бик күп балалар безнең, җитәкчеләр, студентлар, пенсионерлар бик күп итеп анда катнашырга килделәр. Былтыр безнең 82 майданчылык булды. Быел инде безнең менә шул җиңү диктанты бөтен Русия буйлап 29 апрельдә узачак, шулай бит? Шулай дөрес әйттегез. Безнең ролик бар иде, бәлки карап китербез. Рәхим итегез. Җиңү диктанты турында. Рәхим итегез. Гөлнара Закариевна, менә быел җиңү диктанты ничек оештырылачак? Быел җиңү диктанты иң беренче мин бөтен катнашучыларны диктант
rf.ru сайтында үзләренең бөтен данныйларын кертсәләр, теркәсәләр әйбәт булыр. Терки алмасалар, безнең 100дән артык майданчылыкта үзләренең, без бөтен сайтта бөтен информацияны урнаштырабыз, шунда килеп, регистрация узып, бөтен контрольно-измерительный материалларны алып, 29 көнне сәгать 11-ләрдә башланырдыр дип уйлыйм. Килеп, шунда бөтенесе дә катнаша алалар. Бик зур рәхмәт, мәгълүмат аңлашылды һәм минемчә алга таба да бу мәгълүматны киңрәк таратырга кирәк. Һәм барыбызны да катнашырга чакырам. Безнең студияда җиңү диктатын язу буенча рекорд куйган, 5 минут эчендә бөтен сорауларга җавап биргән безнең кунагыбыз бар. Булат Заһирдинов. Булат, менә әгәр дә серләр белән бүлешсәң безнең белән һәм тамашачылар белән, без бик рәхмәтле булырык. Ничек шулай син шундый уңышларга ирешә алдың? Әзерләнер өчен бик күп укырга кирәк. Чөнки сугыш төрле яклардан бик нык ачылган безнең язучыларда һәм драматургларда. Монда беренче раз Афарин дип әйтәсе килә инде. Мин дә бер сорау биреп китәм, мөмкин булса. Булат Матурым, менә ничек үзгәрде сезнең тормышыгыз? Диктантта катнашканнан соң. Эшкә дөньягыз дип әйтеп була. Әйе. Тормыш үзгәрде, чөнки ел элек мин зур парад Победага барып килдем. Җиңүче буларак. Диктантта җиңүче буларак. Әйе, шул инде. Һәм ул минем Россия турында хисемне үзгәртте. Чөнки мин бер тапкырда шундый зур мероприятиедә булмаган идем. Быел катнашырга исә бармы? Мин бу елны волонтер булам, чөнки мин уже җиңдем. Миңа ул җиңү кирәкми, һәм башкаларга кирәк. Әйе, булышырга кирәк кешеләргә. Менә бит аның аңа да үсте, хәзер башка кешеләргә дә ярдәм итеп тора. Рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт. Син үрнәк җигет, Афарин. Гөлнар Закариевна, сезгә тагын бер сорау бирәсе бар. Менә узган ел республика буенча һәйкәлләр куелган бик күп урыннар Яндекс картага кертелде. Ул эшләр ничек башкарылып чыкты? Ие, яңа проект безнең булды, ул мин хәтерлим дип аталды ул проект. Һәм инде без ул проектны башлаган вакытта 2614 объектны без Яндекска цифрлаштырырга тиеш идек. Без аны үзебезне эшли алмыйдык. Безнең иң зур ярдәмчеләребез җиңү волонтерлары һәм инде яшь гвардия кебек яшьләр оешмалары безгә бик каты булыштылар. Чөнки ул проектта цифрлаштырган вакытта анда 4 яктан ул һәйкәлне төшерергә кирәк. 4 яктан һәрбер архитекторын белергә кирәк, кая торганы һәм бөтен координатларны язып, бөтенесен порталга кертеп, безнең яшьләребез аларны бөтенесен эшләп чыга алдылар. Һәм инде 2781 объектны без Яндекс порталына балалар белән бергә кертә алдык. Бик зур рәхмәт, чынлап та зур күләмле эшләр башкарыла. Сез әйткәнчә, һәйкәлләрне цифрлаштыруда Бердәм Россиянең Яшь гвардия иҗтимаи оешмасы әгъзалары да бик нык булыша, ярдәм итә. Динар бездә кунакта. Менә Динар бу эшне ничек, нинди шартларда, ничек башкарасыз, сөйләп бирсәгез? Хәерле кеш. Чынлап та узган елда зур эш эшләнде. 3 ай дәвамында Яшь гвардия активистлары бөтен республика буенча хәрби мемориал объектларны я помню 75.rf порталына керттек. Чөнки вот Гөлнар Закариевна әйтмешли, һәрбер объектка без барып килгән идек, 4 яктан фотога төшергән идек, Яндекс карташа координатларын тикшердек һәм тарихи белемчә җыйдык. И шул бөтен информацияны без шул сайтка иттек. Безнең районнарда 2-3 активист эшләде, Казанда кебек целый бригадалар булды. Чөнки безнең, например, Казанда 100дән артык шундый объектлар бар. Һәм без Яшь гвардия булаша бик шат шундый зур эшкә үзебезнең өлешне керткән өчен. Өстәп китәсем килә, бу булды җәй көне. Җәй көне. Җегетләр җәйгә карамастан, ял итәсебез бар дип әйтгәнгә карамастан, бөтен өстә чыктылар да һәм вакытында бөтен эшне дә эшләп чыгалдылар. Йөрәк кушу буенча эшләгән гел шулай. Только без аларга бер тиен акча бирдек. Менә һәйкәлләрне мәңгеләштерү темасына кагылгач, Зәйдәге соңгы вакыйгаларны искә алмый булмый. Җиңү бульварына урнаштырылган азатлык китерүче солдат һәйкәле янды, ул бүгенге көндә юк. Чынлап та ул иң беренче рәттә әлбәттә инде балаларны тәрбияләү мәсьәләсенә кагылышлы алай гына да түгел. Гомумән, бу республикада мемориал такталарына бердәм реестр булмау да сәбәп булып тора.
Безнең кунагыбыз Дамир Данилович, Мәдәният министрлыгында һәйкәлләрне контрольдә тоту эше ничек куелган? Ул бүгенге көндә анда комиссияда булдырылды. Ничек эшләр, нинди проблемалар бар? Беренчедән әйтеп китәсем килә. Мәдәният министры каршысында мемориаль сәнгать буенча эксперт комиссиясе ул 2008 елда формалаштырылган. Комиссия составында иҗтимагый фәнни оешмалар вәкилләре катнаша. Комиссияның бурычлары ул иң беренчедән хакимият органнарыннан, иҗади затлардан, юридик, физик затлардан тәкъдимнәрне карау һәйкәл буенча. Һәм монда әйтеп китәсем килә, соңгы 5 ел эчендә комиссия эше белән, комиссия карары белән чыгарылган безнең республикабызда, бүтән төбәкләрдә һәм чит илләрдә дә куелган 21 һәйкәл бар. Ләкин шул кызганыч хәл турында әйтеп тә китәсем килә. Монда хәзерге кануннар нигезендә монда бер хикмәт дип әйтәсем килә бар. Ул иң беренчедән безнең үзара җирле органнар өчен безнең комиссия белән килештерү мәҗбүр түгел. Һәм шуның өчен ул тәкъдим рәвешендә генә карарган. Чөнки 2004 елда канун нигезендә җирле үзидарә органнары алар бу сорауны үзләре хәл итәргә тиеш. Димәк, һәр районда комиссия булырга тиеш үзенең, һәм безгә Мәдәният министрлыгына безнең комиссияга тәкъдим итү мәҗбүри рәвештә түгел. Чынлап та менә бу закон ягына монда шактый гына каршылыклар бар. Әлбәттә, аны алга таба сөйләшәбез әле, чөнки реестр турында да, законнар турында болай гына җирле хакимияткә генә тапшырып, бу эшләрне башкарып булмый. Комиссия үзе алып бара эшне, җирле хакимият үзе, алай дөрес түгел ул. Мәгариф министрлыгында нәрсә уйлыйлар бу хакта һәм гомумән уку йортларында бу эш ничек алып барыла? Әлбәттә, бу очрак безнең барыбызны да тетрәндерде. Бу очрак буенча тикшерү эшләре алып барылды, ул йомгакланды. Бу балаларны һәр даим инде хәзер искә алып булмый, чөнки эш дәвам итә, гомер дәвам итә. Нәрсәне әйтәсем килә, төп фикерем итеп. Әлбәттә, һәр даим без балаларда хөрмәт тәрбияләргә тиеш. Хөрмәт кешеләргә, кешенең хезмәт җимешенә, табигатькә, табигать җимешенә. Менә шушы хөрмәт дигән әйберне тәрбияләү ул безнең төп максат булып торырга тиеш. Чөнки бар нәрсәгә хөрмәте булган бала, ул бер кайчанда тәртипне бозмас. Ул бер кайчанда начарлыкка юл куймас. Әйтәсем килә, хөрмәт тәрбияләү өчен безнең 1403 мәктәптә 1700 балалар бакчасыбыз бар. Буларда 23127, санымны төгәллим әле, 23127 сыйныф җитәкчесе. Аларга без кушсак 22 меңнән артык балалар бакчаларындагы тәрбиячеләрне, карагыз әле, бу нинди көч. Бу бик зур көч. Алар янында безнең җитәкчеләребез. Менә без барыбыз да бергәләшеп, үзебезнең Мәгариф һәм фән министрлыгының 2025 елга кадәр гамәлдә булган тәрбия эшләрен алып бару дәүләт программасы буенча эшләребезне дәвам итәбез. Һәм уйлыйм, менә бүгенгә атаган нинди генә акцияны атамасыннар, аларда актив катнашучы ул безнең мәктәп балалары, ул безнең укытучыларыбыз, ул безнең мәктәп җитәкчеләре. Аларның һәр вакыт гражданлык хисе бик зур. Җаваплылык үзләрендә сизеп, дәүләт күләмендә булган нинди генә акция булмасын, аларны рәхәтләнеп, булышырга, үткәрергә әзер торалар. Мин уйлыйм, мәгариф системасы ничек үз кыйбласын алып барды, киләчәктә дә шушлай эшне дәвам итәрбез. Рәхмәт бик зур, ләкин чынлап та ул бит тормышта проблемалар бар. Кызганычка каршы соңгы арада мәктәп тәрбияләргә тиеш түгел дигән шундый фикерләр фаразлыйлар. Әмма ул дөрес түгел. Без менә мәсәлән бөтенебез мәктәп бетергән совет чорында безне иң беренче чиратта менә шул милләт ватанпәрвәрлектә тәрбия бик көчле алып барыладыр. Шуңа күрә бу эш әлбәттә әхлакый яктан да, бүтән яктан да ул иң кирәкле тәрбия. Менә без Риматасын сез әйтеп киттегез бугай, сездә Гөлнара Закариевна, безнең бит әле монда бер кунагыбыз бар. Бүген студияда Күкмар районы Манзарас авылы мәктәбе музей җитәкчесе Гөлнара Рафил кызы Кадырова утыра. Гөлнара ханым, әйтегез әле, менә балаларда кызыксыну уятыр өчен менә гомумән безнең тарихи хәтергә нинди эшләр эшләнә һәм нинди чаралар?
2007 елда Кукмара муниципаль районының Манзарас авылында мәктәп ачылгач та, иң беренче булып безнең фикеребез туды инде музей булдыру турында. Безнең мәктәбезгә 2008 елда Советлар Союзы герое Сабир Ахтямов исеме бирелгәннән соң, без чынлап турып зур эшкә тотындык дип әйтә алабыз. Менә бүгенге көнгә бүтән булган эшебез, музей белән бәйле эшебез инде безнең, әлбәттә, Сабир Ахтямовның хәрби һәм тормыш юлына багышлана. Иң төп экспозицияларыбызның берсе безнең аңа багышланган инде. Ул экспозициябыз безнең атала Россия аларның исемнәре белән дон тота дип. Икенче экспозициябыз инде безнең атала сугыш һәм язмышлар дип. Әлбәттә, музей эше мәктәптә экскурсиялар, музей буенча экскурсиялар үткәрүгә генә кайтып калмый. Иң зур эшебез безнең, әйтәсе килә, ел буе әзерлек алып барабыз без фәнни-гамәли конференция үткәрү буенча. Менә декабрь аенда ел саен без үткәрергә тырышабыз әлеге конференцияны. Ул безнең йөрәк хәтере дигән исем астында үтә инде. Елдан ел сөенеп әйтә алабыз, горурланып әйтә алабыз. Елдан ел катнашучылар саны безнең арта. Төрле районнардан, шулай ук инде хәзер башка төбәкләрдән дә безгә кушыла башладылар. Әлеге конференция кысаларында без ел саен яңадан-яңа алымнар кулланып эшләргә тырышабыз. Монда инде безнең чемодандагы музей аерым бер алымы турында әйтеп үтәсе килә. Балалар үзләренең бабаларына, әби бабаларына, тыл ветераннарына, сугыш ветераннарына багышланган нинди дә булса экспонатларны өйләрендән табып, алып килеп, аларның тарихын өйрәнеп, безгә кичкенә генә музей иттереп шушы конференциядә тәкъдим итәләр дип әйтәсе килә. Аннан соң ел саен яңадан-яңа алымнар да кулланырга тырышабыз. Менә алар арасында әйтеп үтәсе килә. Безнең атала бер инша язу номинациясы эшләп килә инде. Ролик күрсәтеп, видеоролик күрсәтеп инде ел саен балалар алдан белмиләр нинди тема икәнен. Бөек ватан сугышына кагылышлы бер ролик күрсәтәбез дә, шунда шушы урында алар инде үзләренең фикерләрен булдырып, публицистик жанрда үзләренең иншаларын тапшыралар. Менә мондый яңа алымнарны без елдан ел уйлап чыгарырга тырышабыз, булдырырга тырышабыз. Бу балаларга бик ошый. Аннан соң әйтеп үтәсе килә, бик зур рәхмәт әйтәсе килә үзебезнең республика җитәкчелегенә, районыбыз җитәкчелегенә. Шулай ук кулга-кул тотынышып эшләгәндә генә бөтен нинди дә булса уңышларга ирешергә була дип әйтәсем килә. 2020 елда Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан үткәрелгән зур, бөтен Россия буенча үткәрелгән конкурста катнашып, федераль этабында әлеге конкурсның 2нче урын алырга ирештек. Бу конкурсның исеме безнең аталадыр, Бөек ватан сугышы тарихын чагылдыручы иң яхшы мәктәп музее. Бүгенге көндә иң зур ирешкән уңышларыбызның берсе дип саныйбыз, чөнки әле безнең бу күләмдәге грант, 300 мең сумлык грант алган юк иде музей эшчәнлеген күрсәтеп. Безнең монда бәйгенең эштәлеге шуннан гыйбарәт иде. Без үзебезнең музей эшчәнлеген бөтен Россия күләмендә тәкъдир итәргә тиеш идек. Рәхмәт сезгә, Алла табада зур уңышлар сезгә. Әйтегезче, ул грант акчасын нишләттегез? Без менә инде ноябрь ахырында безнең үзебезнең мәктәп хисап счетына килеп керде дип әйтик инде, әлеге сумманы. Шуннан соң без бик зур эш башлап җибәрдек инде. Ничек, нинди проект башлап, тагы да ничек итеп музейның эшен үстерә алырбыз икән дип инде шундый сорау белән шундый сорау туды инде башыбызда. Һәм инде без күптән хыял бар иде. Музейда экскурсия барышында без инде күптән хыяллана идек Сабир Ахтямов белән бәйле фото архивларны, видео архивларны, килгән кунакларга шушыларны да күрсәтә алыр идек бит без, әгәр дә музейда экраныбыз булса. Аннан соң инде минем үземнең шундый идеяларым бар иде. Менә шушы булган архивларны җыеп, видеофильмнар ясау, видеороликлар булдыру. Хәзер алар минем уйлавымча үсеп килүче буында бигрәк тә игътибарны җәлеп итә торган алым буларга саныйм мин аны үзем. Чөнки экранга нәрсәдер куеп җибәрүгә мәктәптә, шулай ук презентация ачып куюга инде балаларның икенче төрле күзләре яна башлый. Һәм цифрлаштырабыз. Изге эшләрегездә әлбәттә сезгә зур уңышлар, чынып дөрес әйтәсез, балаларга инде визуаль яктан бүгенге көндә ул бик табигый һәм тәэсирлерәк. Менә рөхсәтме, бер тәкъдимем бар яларга. Әлбәттә. Видеороликлар бик яхшы, балалар безнең дөрестән әйтәсез, хәзер аларга күбрәк игътибар итәләр. Ләкин китаплар турында да мин онытмасын. Сезнең үзегезнең методический разработкаларыгыз бик яхшы бар. Шуларны бөтенесен барлап, без сезгә булышабыз.
укытучыларыбыз шуларны чыгарып, бөтен музейларга, мәктәп музейларына таратып, укытучыларыбыз алар белән эшли алсыннар. Рәхмәт. Тагын өстәп әйтә аламмы? Монда безнең хәзер Грант акчалары турында әйтә башлагач инде бер экран белән генә тукталып та калу мөмкин түгел. Шулай ук музей бит инде һәр вакыт стендларны яңартуны таләп итә торган эштә бит инде ул. Без инде үзебездә ламинатор булдырдык, төсле принтерлар булдырдык. Бөтенесен сөйләп бетермәгез инде. Хәзер сез әйткәнчә, без һәр елны конференциядан соң чыгарабыз бит инде үзебезнең җыентыкларны, конференция эшләре буенча. Алар инде безнең менә 2010 елдан башлап бик күп булдылар. Музейлар, һәйкәлләр, алар чынлап та безнең үткәннең чагылышы булып торалар. Рәхмәт сезгә. Сезгә үзегезгә рәхмәт. Һәйкәлләрне кую тәртибенә карата бүген республикада шактый безнең сораулар туа. Аларны кую тәртибе, аларның эстетик яклары, гомумән финанслау яклары, шулык менә тендерда катнашкан, кем азрак акча бирә, аларны шул ота һәм анасын җавап бирмичә читкә китәргә качарга да мөмкиннәр. Риматласын, ничек уйлыйсыз? Бәлки аны кануннар белән нидер төрле яклап сораулар тугач инде аларны закон нигезендә бу мәсьәләләрне куеп чишәргә кирәк. Сез бөтенләй менә җитәрлек дәрәҗәдә законнар белән җайга салынмаган бу өлкә. Һәйкәлләр турында сүз алып барабыз бит. Безнең ике төп федераль законыбыз бар. Ватанны саклауда һәлак булганнарның истәлеген мәңгеләштерү турында федераль закон. Монда инде нинди чаралар, мәңгеләштерү өчен нинди чаралар бар. Ул да булса хәрби каберлекләрне саклау һәм төзекләндерү, мемориаль музейлар булдыру, эстабарлар өчен оештыру, тагын әдәбият әсәрләр булдыру, хәтта менә масса күләм мәгълүмат чараларында материаллар бастыруда шул мәңгеләштерү эшенә карый. Әлбәттә инде монда обелисклар, һәйкәлләрне, памятниклар, стеллаларны урнаштыру эше дә каралган. Ләкин анда аның җаваплы кешеләре кем? Җаваплы органнары. Федераль орган ул оборона министрлыгы, регионнарда әлбәттә дәүләт органнары, урында инде җирле үзидарә органнары. Менә Дамир әфәнде әйтеп китте, аларның вазифалары үзгәрде 2004 елда дип. Чынлап та төп вазифаларында җирле үзидарә органнарының һәйкәлләр кую, мемориаллар булдыру, андый вазифа юк. Ну, аларның хокукы. Әгәр дә инде кирәк дип табалар икән алар, акча куяндыр табалар, инвесторлар тарталармы, анда грантлар алалармы, алар үзләре урнаштыра алалар андый монументларны һәм һәйкәлләрне. Ләкин хәзер әйтеп китим, тагын бер законыбыз бар. Федераль закон ансыда мәдәни мирас объектлары, мәдәният һәм тарих һәйкәлләре турында федераль закон. Анда инде миңа калса шундый зур сәнгать кыйммәтенә ия булган объектлар турында сүз бара. Менә авылларда, кичкенә генә авылларда обелисклар, шундый солдатлар сыннарын куялар бит инде. Алар бу законга туры киләме, юкмы? Менә ниндидер менә буш аралык бар, буш ара бар монда. Аны тулыландырырга кирәк. Әйе, менә без уйлана башладык, без дәүләт советы депутатлары, бердәм Россия депутатлары, сездә бит менә мәгариф һәм мәдәният мәсьәләләре белән шөгыльләнә торган комитетның депутаты Рамил әфәнде, уйлана башладык. Бәлки безгә чынлап та үзебезнең законны булдырырга кирәктер дип. Ул һәйкәлләрнең, менә кече форма һәйкәлләрнең, башкаларның критерийлары юк, аларның статусы юк, аларның ничек карарга, ничек куярга чынлап та ул бөтенләй җайланып бетмәгән. Һәм җирле үзидарә органнары чынлап та алар беркемгә дә бәйсез үзләре карыйлар. Но аның сыйфаты ничек килеп чыга? Чынлап та менә мин хәтерлим, совет чорында шабашниклар йөриләр иде авылларда. Алар куйган ул солдатлар инде анда яхшыраклары да бар иде, әлбәттә, кутычкычлары да бар иде. Хәзер инде алар китә баралар, урынга яхшыларны куялар. Ләкин анда да менә юк иде, ниндидер сайлап алу, таләпләр, критерийлары юк иде. Менә аларны булдырырга кирәк. Бәлки закон белән генә дә түгелдер. Законны эшләтеп җибәрер өчен бит әле хөкүмәт карарлары кабул ителә. Шул ук мәдәният министрлыгының ниндидер нигезләмәләре һәм башкалар. Менә ул документларында карап аласы бар. Менә без бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә
Дәүләт советының юристлары белән карап чыктык ул актларны да. Һәм алар 96-98 елда кабул ителгәннәре бар. Алар искергәннәрдер дә инде мәгълүм бер дәрәҗәдә. Һәм тормышта бер урында тормый бит. Менә һаман алга барабыз. Менә без ул мемориаль комплексларны булдырганда бит инде күз алдында тота идек, ул ниндидер мәңгелек материаллардан эшләнә, гранитлардан, анда мәрмәрләрдән, бронзалардан куелып. Алар бүгенге көндә менә шул композит материалларыннан ясала икән, чөнки алар барлыкка килгән. Һәм сүз уңайыннан әйтеп китәм инде, минем сынчыларның, скульпторларның остаханәләрендә булганым бар. Бу Дамир әфәнде бик модага кирип китте. Бу композит материаллардан һәйкәлләр ясау. Ул бердән-бер генә түгел, шактый безнең республикабызда баралар. Һәм аларның һәрберсен игътибар белән карап, тагын менә ничек саклау өчен нинди чаралар күрергә кирәк, аны тагын карарга кирәк. Әгәр дә җаваплы үзәк булмаса, әлбәттә моны башкарып булмый. Чынлап та барыбызга да җыелып, без бер канунга нигезләнеп карар чыгарга тиешбез. Хәзер рекламага бүленәбез. Алга таба сөйләшүне дәвам итәрбез. Хәерле кич, без дәвам итәбез. Яңа гасыр каналында безнең республика, безнең гамәл тапшыруы, сөйләшүбезнең темасы тарихи хәтер. Бүген 8 апрель. Биек җиңүгә бер ай вакыт калып бара. Нәкъ 76 ел элек булган вакыйгаларга әйләнеп кайтсак, бу көнне 3-нче Беларусь фронты гаскәрләре Кенигсбергны штурмлый башлый. Кызыл армия Венаны штурмлый. Советларның мәгълүмат бюросы бу көнне барлык фронтларда 54 немец танкы шартлатылуы, 28 самолеты бәреп төшерелүе турында хәбәр иткән. Берлин әле алынмаган була. Биек җиңү көненә нәкъ бер ай вакыт кала. Тарихтагы бу дәһшәтле көннәрне онытырга ярамый. Без бүгенге студиядә тарихи хәлләрнең киләчәк өчен әһәмияте турында сөйләшәбез. Бөтен Россия буйлап Георгий тасмасы акциясе игълан ителде. Без дә бүгенге студиядә утыручылар белән аңа кушылырбыз. Бүгенге студиябызда бездә кунакта волонтерлар, алар безгә барыбызга да Георгий тасмаларын өләшәчәкләр һәм бүгенге көннән без инде бу акциягә старт бирәчәкбез. Рәхим итегез. Рәхмәт сезгә. Тапшырыбызны дәвам итәбез. Безнең белән видео элемтә аша Дәүләт Думасы депутаты Марат Мансурович Бареев. Хәерле кич, Марат Мансурович. Бу көннәрдә хәтер вакытысы дигән акциягә старт бирелде. Мин аны бу мәгълүматны сезнең Инстаграмнан күрдем. Аның асылы нәрсәдә? Аның асылында безнең күп кенә яшьләр оешмалары ел сайын инде 70-нче еллардан бирле сугыш урыннары буенча эзләү экспедицияләре оештыралар һәм шул сугыш узган җирләрдә безнең сугышта һәлак булган солдатларның алдынлыкларын эзләп, аларның исемнәрен табырга тырышып, аларны яңа рәвештә, тантаналы рәвештә күмеп, бу анда студентлар да бар, мәктәп укучылар да бар, төрле предприятиедә эшләүчеләр да бар. Быел да менә әйтик, 12 Россиянең 12 регионына Кырымнан башлап, безнең Көнбатыш регионнарына Россиянең һәм Мурманскига кадәр шундый экспедицияләр китә. Һәм алар әнә шул сугышлар узган җирләрдә эшлиләр. Хәтер вакытысы ачылу тантанасы 2 атналык булган шул эшне башлап җибәрде быел. Безнең сугыш вакытында белгәнегезчә Казан авиация заводында П-2 самолеты чыгарыла бик күп. Һәм алар бүгенге көнгә дөньяда берничә генә калган. Менә безнең яшьләр әнә шул самолетларның калдыкларын җыеп, эзләп, күтәреп аларны тамма, урман içində казыпмы, җыеп, әнә шул монда Казанда җыймалар. Булаларына түгел, җыялар инде. Истәлек итеп, хәйрия итеп, менә сугыш вакытында шундый самолетлар җыелган.
монда Казанда һәм шуны онытмаска дип. Аннары Рамил әфәнде сүз биргәч, әйтеп китәсем килә. Тәрбия турында менә сүз чыккан, хәзер мәгърифәт өлкәсендә тәрбиягә игътибар дип. Минемчә бу алай ук түгел. Ул менә 90-нчы елларда чыннан да җитмидер. Хәтта Россия федераль законнарыннан тәрбия турында бөтен сүз алынган иде. Турында язылмыйдыр. Әмма ләкин менә бер 7-8 ел элек һәм узган ел 20-нчы елны махсус безнең законнарга, мәгърифәт законына, үтен законнарга тәрбия турында, тәрбияне көчәйтү турында яңа төзәтмәләр кертелде. Патриотик тәрбия турында, гражданлык тәрбия турында һәм мәгърифәт өлкәсендә дә, мәгариф өлкәсендә дә башкалар да бу эшне алып барырга аларга зур бурычлар куелган. Һәм менә бүгенге сөйләшүдә, бүгенге мисаллар да ул эшне күрсәтә, шул тәрбиягә игътибар артканын һәм аны яшьләр дә сразу сизеп ала минемчә. Марат Мансурович, рәхмәт. Бу изге эшләрдә сезгә зур уңышлар телим. Чынлап та бу эштә инде эшкуарлар да ярдәм иткәч, аларга да бик зур рәхмәт. Бердәм Россия партиясе тагын бер проект игълан итте. Ул Питрәчтән башланды. Экранга күз салыйк. Питрәч районының Ленина Кокушкин авылындагы һәйкәл. Ул Бөек Ватан сугышында ватан өчен башын салганнар истәлегенә куелган. Бердәм Россия вәкилләре, яшь гвардиячеләр һәм активистлар күмәкләшеп монументны һәм аның тирә-юнен чистарта. Кардан арындыралар, чүп-чарны махсус капчыкларга тутырдылар. Без памятникны чистота тотарга тырышабыз. Это место для нас дорого. Студент вакыттан ук волонтер булып йөрим. Ел сайын мондай эшләрдә катнашам. Чиста булгач үзебезгә дә рәхәт бит. Как раз это место. Әлеге урында төзекләндерү эшләре башкарылачак, 9 майга кадәр танкта урнаштырылачак. Татарстанда бөек җиңү хөрмәтенә куелган 2600 һәйкәл бар. Хәзер аларның һәрберсе тикшерелә башлады. Барысы да тиз арада тәртипкә китерелергә тиеш. Бердәм Россия партиясенең яңа проекты ярдәмендә. После зимы нужно посмотреть. Кыштан соң барлык һәйкәлләрне карап чыгарга кирәк. Янәшәдәге мәйданнарны да, алар да чиста тәртиптә булырга тиеш. 9 май көнне һәйкәлләр янына килүчеләр ата-бабалары рухына тыныч күңел белән дуга кыла алсын өчен. Питрәчтә башланган күркәмеш республиканың барлык районнарында да дәвам итәчәк. Һәрбер һәйкәл ерактан ук матур итеп балкып торырга тиеш. Күрәбез һәйкәлләргә мониторинг ясау эшенә яшь гвардиячеләрдә алынган. Динар, бу эшне ни рәвешле башкарып чыгарырга планлаштырасыз? Күпме кеше катнаша? Рәхмәт. Әлбәттә, узган елны без бу бөтен объектларны я помню 75.rf сайтына керттек. Хәзер инде җәй үтте, кыш, и аларны чистартырга кирәк. Безнең һәрбер районда ким дигәндә 3-5 кеше бар, һәм зур районнарда, зур шәһәрләрдә анда инде кеше күбрәк чыгачак. Һәм безнең өчен ул бик мөһим, чөнки без бу объектларны кайчан картага керткәндә үзебез өйрәндек, һәм безнең өчен ул бик важный эш. Динар, сезгә бик зур рәхмәт, уңышлар. Студиябезнең тагын бер кунагы, Арча һәм Әтнә районнарының хәрби комиссары Алмаз Агзамович Бурханов. Арчадагы үрнәк безнең игътибарны җәлеп итте. Хәзер армиягә язгы чакырылыш бара. Сез егетләрне Иске Кишет авылындагы Советлар Союзы герое генерал Гани Сафиуллин музейеннән затасыз икән. Нигә шулай? Кайчаннан бирле килә ул? Һәм нинди максатлар куясыз? Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Дөрестән дә инде безнең татар иленең горурлыгы булган Советлар Союзы герое генерал-лейтенант Гани Бекин улы Сафиуллинга багышлап, бөек җиңүне 70 еллыгына карата үзебезнең Арча муниципаль районының Иске Кишет авылында Дәүләт Думасының депутаты Шафигуллин Лутфулла Нурисламович ярдәме белән, аның көче белән менә безнең героебызның төп нигезендә музей усадьба барлыкка китерелде. Бу музей безнең районыбызга ул патриотик тәрбия өчен бик зур чыганак булып тора. Нишләп дигәндә, бу инде безнең укытучыларыбыз өчен һәм инде яшь үсмер балалар, менә хәзер инде безнең юн армия, яшь армиячыларга карата патриотик тәрбия шушы музейда бара. Нишләп кенә дигәндә, безнең бу музейда үзебезнең районыбызның 4 герое турында тарих барлыкка китерелгән. Монда Гатаулла Салихов, Накиб Сафин,
Валентин Ешков, һәм инде үзебезнең героебыз, ул үзебезнең героебыз дип, генерал-лейтенант Сафиуллин Гани Бикенович турында күбрәк. Бу музей үзенә тагын әле сугыш кырыннан кайтарылган бик күп экспонатларны да үзенә эшкә ала. Балалар монда килеп, бик күп рухи үзләренә көч алалар. Һәм инде дөрестән дә һәрбер инде 2015 елдан башлап без һәрбер отправканы армиягә затуны шушы музейдан башлап җибәрәбез. Монда без егетләрне үзләренә түгел, аларның әти-әниләре белән бергә чакырабыз. Һәм инде безнең менә 160-тан артык егетебез хәзерге көндә армия сафларына хезмәт итә. Без 30-дан артык хәрби частька хат язып, егетләребезнең ничек хезмәт иткәннәрен белешеп торабыз. Һәм инде менә бу музейдан затуның инде һәм инде патриот тәрбиянең көчле булу аркасында безнең һәрбер егетебезгә карата рәхмәт хатлары бар. Без ул рәхмәт хатларын әле мәктәпләргә тапшырабыз. Ул мәктәп дигәндә балаларны тәрбияләүдә бик зур көчне безнең мәгариф өлкәсе укытучыларыбыз куя. Аларның куйган көчләре ул хәзерге көндә безнең тыныч тормышыбыз. Һәм инде шунда рәхмәт хатын алган егетләребез, аларны күреп үскән егетләребез инде хәзерге көндә армия сафларында үзләрендә яхшы яктан гына теге тәртипле яктан күрсәтәләр. Менә бу иң мөһим эш булып тора безнең өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Узган елның хәлиткеч вакыйгасы Биек Җиңүнең 75 еллык юбилей уңаеннан башкалабыз Казанга Хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исем бирелүе. Илнең 20 шәһәре арасыннан Казан беренчеләрдән булып шушы горур исемгә лаек булды. Бу турыда ил президентының тарихи әһәмияткә ия карары да бар. Аны мәңгеләштерер өчен текстның сынга язып, герб белән куярга планлаштыралар. Гүзәл Рәмзиловна, бүгенге көндә бу эш нинди этапта бара? Хәерле кич. АЭС тылы буенча сөйләшүләр бара. Инде 4 җир кабул ителде, ләкин әле соңгы сүзне барыбер да халык әйтер дип торабыз, чөнки беренче узган елны эшләгән тавыш бирү бераз гына кимчелекләр килеп чыкты, чөнки шәһәр үсә, үзгәрә, һәм аның инфраструктурасы да үзгәрә, һәм архитекторлар тарафыннан инде ул юл киселеше киләчәктә булачак юл киселеше урынына урнашкан булып чыкты. Шуңа күрә хәзер яңа урын сайлау бара, чөнки менә Казан шәһәренең шушы мактаулы исемгә лаек булуы ул чыннан да зур әйбер, һәм инде без аны юлда узып киткән машиналар өчен генә түгел, инде килеп, карап, чәчәкләр салып, бәлки инде Казандагыларга гына түгел, Казан кунаклары өчен дә ниндидер бер истәлекле урын итәсе килә. Шуңа күрә кабаттан сөйләшүләр яңартылды, инде лаеклы урын сайларбыз дигән ышанычта калабыз. Менә инде үмән чараларга килгәндә алар дәвам итә. Мәсәлән, безнең әле исемлеккә кермәгән чаралар, мәсәлән, мин килгәч яңа чара барлыкка килде. Ул шушы Казанның хезмәт батырлыгы туристик маршруты эшләнә, һәм инде ул аудио форматта, безнең сайтта да булачак, шулай ук инде туристлар өчен дә без аны тәкъдим итәчәкбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Чынлап та алга таба да киләчәк буыннарга да алар инде истәлек, зур истәлек булып калырга тиешле безнең шундый зур вакыйга. Римма Атласовна, Дәүләт Советы хатын-кыз депутатларын берләштергән мәрхәмәт берлеге сугыш хатын-кыз йөзле була алмый дигән күп еллык проект башлап җибәргән идегез. Бу проект кысаларында ниләр эшләнә? Без бу проектны узган ел февраль айында башлап җибәргән идек. Инде менә Биек Җиңүебезнең 75 еллыгы алдында безнең ул вакытка 458 сугышта катнашкан хатын-кызыбыз бар иде. Без алар белән башта сөйләшеп, әңгәмәләр алып, алар сөйләгәннәрне язып алып, аларның менә Гөлнара ханым да сөйләп китте. Нәкъ шундый эш фотоларын карап, ниндидер документлары бардыр, бәлки архивка тапшырырга дип планлаштырган идек. Аннары массакүләм мәгълүмат чараларда чыгара башладык. Аларның эссе, новелла формасында шул публицистик әсәрләр итеп, аларның хатирәләрен. Һәм без үзебез 14 хатын-кыз депутат Дәүләт Советында
Үзебез генә әлбәттә башкара алмыйбыз бу эшне. Без Казан думасы депутатлары белән, башка шәһәр, районнар хатын-кыз депутатлары белән бергәләшеп бу эшне алып барабыз. Дуслашып киттек бу ханымнар белән. Аларга ярдәм кирәген күрдек. Кемгәдер ремонт кирәк эшләргә, кемгәдер анда кар баскан иде, карлы кыш булды бит быел. Ишгалсын чистартырга ярдәм итеп, кемгәдер дару алып килеп анда ризыклар белән ризыксыз калдырмыйчаларны шулай игътибар күрсәтеп, алар белән бергәләшеп, инде дуслашып, хәзер яшибез дисәк тә була. Узган елның июнь айында инде сугыш ветераннары гына түгел, тыл хезмәтчәннәрен дә монда кушып алдык. Алар арасында да ялгыз апалар бар, ялгыз яши торганнар, бөтенләй ялгызлары бар. Аларга медицина ярдәме кирәк, кайсына ниндидер социаль ярдәм кирәк. Менә шуларны да булдырып, менә шулай бергә эшлибез. Һәм әйтәсем килә, алар яшәсеннәр иде. Алар бик олы яшьтә инде хәзер алар яшәсеннәр иде. Безнең ярдәм бер качанда туктамас. Чынлап та, бүген Бөек Ватан сугышы ветераннарының сафлары кими, алар китеп баралар, мәңге китеп баралар, әйнде аларның гомумән тарихи хәтерне саклау һәрбер бездән тора ул. Шуңа күрә инде менә бүгенге фикерләрне туплап, киләчәк өмет белән карап, бүгенге тапшыруны бер җыр белән тәмамлыйсы килә. Безнең студияда Инсаф Ганибаев белән Миләүшә Нугманова, Созвездие йолдызлык фестивале җиңүчеләре. Рәхим итегез. Biz kimden kimeli bu yakta dünyada bir digen biteli halimiz kaygırmay halimiz kaygıga uçidi yukarıda bir şılmay halimiz kaygırmay halimiz kaygıga uçidi yukarıda bir şılmay halimiz Yanaş, jilere yanaşa köngülde şatlıkları dağbala zarlanmay biz dünyadan dilesen şatlıkları tabela Sayınış Çileri yanaşa köngülde Şatlıkları tabela zarlanmay Hele biz dünyadan dilesen şatlıkları tabela Şatmay geli biz sağışlı sarığa Kaygığa şatmay karana Kaygılar belende Hasretler belende Gezerge vakıtır aranı Kaygılar belende Hasretler belende Gezerge vakıtır aranı Sayınış Çileri yanaşa köngülde Şatlıkları tabula zarlanmay Hele biz dünyadan dilesen şatlıkları tabula Sayınış Çileri yanaşa Şatlıkları dağla zarlanmay Hele biz dünyadan dilesen şatlıkları dağla Şatlanıverdi şatlık növzidi Dünyaga Sabıyday sığılani Yoktuğa kaygığa kaygırı bir şılık Kimsinip yaşavdan saklani Yoktuğa kaygığa kaygırı bir şılık Kimsinip yaşavdan saklani Sayınış Çileri yanaşa köngülde Şatlıklar dağla zarlanmay Hele biz dünyadan dilesen şatlıkları dağla Sayınış Çileri yanaşa köngülde Şatlıkları dağla zarlanmay Hele biz dünyadan dilesen şatlıkları dağla Dilesen şatlıklar dağla Кол шабык артистларыбызга афарин. Менә шундый күтәренке нотада тапшыруыбызны тәмамлыйбыз.
Мин Рамил Тухватуллин белән сезнең белән саубуллашам. Барыгыз да исән, имин булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.